Тұрмышта ең мөһим нәрсе ол? Ең мөһим саулык майым. Аннан соң бигрәк тормыш вакытын җиткәч, семьялану, балалар. Алар бик зур байлык балалар булу майым. Баласыз кеше ару бәхетсез. Андыйлар да бар. Бар шул да. Байлыклар нәстәләрдер. Дөньяга майым Аллаһ Тәгалә безне кунакка гына җибәргән. Бөтенебезне. Кемгәдер әзрәк торырга, кемгәдер күбрәк яшәргә биргән. Ул майым Аллаһ Тәгаләнеке. Сөйләсәң, әле шунардан минем нәстә гөнаһлыгына булмый. Нәстәтәм дөньяның җәннәтендә торабыз әле халык. Да, они. Майым, дөньяның җәннәтендә торабыз. Гөнаһлыгына булмый шулай атып мин әйтәм. Безнең бит ул вакытта халыкның азап күрүе. Майым. Allah, ничек соң бу тормышны начар дияргә. Күт карават кап, күт чия кап тәне, күт куржауник кап, билусы ва юк инде үзгә емесле да була. Күт